шундый матур чәчкәләр. Кем бүләк итте дип уйлыйсызмы? Әлбәттә үзем. Феминизм. Көнбатыш илләреннән килгән әлеге термин безнең татар халкының холкына ничектер туры килмәгән яисә ят әйбер шикелле тоела. Чынлыкта исә татар феминизмы дигән тарихи термин бар, һәм ул татар халкы өчен ят түгел. Татар феминизмы ничек барлыкка килгән, нинди татар хатын-кызлары тарихка кирип калган һәм феминизм өчен алар нәрсә эшләгән? Сез Шыңгыл проектының махсус 8 март уңаеннан ясалган тапшыруын карыйсыз. Башлыйбыз! Татар феминизмы риваятләрдән килә. Мәсәлән, Идел Болгарының Баһадир хатын-кызлары, яисә барыбызга да таныш Сөембикә ханбикә. Тик татар феминизмының пик ноктасы дип 20нче гасыр башын атарга кирәк. Бу чорда татар хатын-кызларының аң белемен арттыру проблемасы күтәрелгән. Иң гаҗәпләндергәне татар феминизмын үстерүдә иң зур өлешне ир-атлар башкарган. Рәхмәт яугырлары. Әлбәттә, сүз интеллигенция турында бара. Алар бик яхшы аңлаган. Милләт белемле булсын өчен, аларның балаларын үстерүче, аларга тәрбия бирүче аналар да белемле булырга тиеш. 1917 елда татар хатын-кызлары иң алдынгылар рәтенә керә. Россиядә дә, бөтен дөнья буенча да. Шуңадыр да 1917 елның апрелендә бөтен Россия мөселман хатын-кызлары съезды нәкъ менә Казанда узган. Хатын-кызлар эшли, укый, укыта, хәйрия белән шөгыльләнә һәм җәмәгатьчелек эшендә актив катнаша. Шундый хатын-кызларның берничәсе белән без сезне дә таныштырырга булдык. Алар үз эшендә беренче, алар тарихка кирип калган гүзәл затлар. Беренче булып Зөһрә Акчурина Гаспринская турында сөйләрбез. Зөһрә танылган Себер морзалары Акчуриннар нәселеннән була. Зөһрә үсә баргач, аның тирәсендәге балалардан нык аерылып торуы сизелә башлый. Ул белемле, пөхтә, матурлыкны сөя һәм күрә белә, кеше белән аралашырга һәм тирә-юньне күзәтергә ярата. Өстәвенә матур, үзенә килешле итеп киенә дә белә. Ничектер ул вакытта моңа зур әһәмият биргәннәр. Кыскасы, хатынлыкка аласы менә дигән хатын. Ләкин Себер кызының йөрәге көньяк егетенә тиеш була. Бер көнне Акчуриннар гаиләсенә зур кайгы килә. Зөһрәнең әнисе вафат була. Бу кайгыны түзә алмаган яшь кыз авыруга чыга. Шуңа Ибраһим абыйсы белән аны Кырымга җибәрәләр. Ялтыр шәһәрендә ул Бакчасарай шәһәренең башлыгы булып эшләүче Исмәгыйль бәк Гаспринский белән таныша. Исмәгыйльнең алдынгы карашлы, рус һәм Европа мәдәнияте һәм белем бирү методикасы белән татар кешесендә укытырга кирәк дигән идеялары Зөһрәне җәлеп итә. Нәтиҗәдә кызның туганнарының каршы килүләрен җиңеп, 2 яшь зур тырышлык белән гаилә корып җибәрә. Тик аларның иң зур эшчәнлеге әле алда. 1883 елның 10 апрелендә Исмәгыйль Гаспринскийның үҗәтлеге һәм Зөһрә Гаспринская җыйган акча ярдәмендә Тәрҗемән газетасының беренче саны дөнья күрә. 5-6 ел газетаның барлык документациясын Зөһрә үзе йөртә. Газетаның битләрен гаилә үзе бастырып чыгара. Ире рус телендә материаллар язса, Зөһрә аларны татар теленә тәрҗемә итә. Газетаның тиражы үсә, 320 язылучы 1000 язылучыга үрелә. Шулай итеп, Зөһрә турында сөйләвебез ахырына да якынлашты. Зөһрә Акчурина Гаспринская тарихка беренче татар хатын-кыз журналисты булып керә. Исегездә булса, гыйнвар аенда безнең Мираж журналы редакциясе Әгерҗе районы Ишбубый авылына сәяхәт итте. Биредә без Ишбубый мәдрәсәсе һәм Бертуган Бубилар тарихы белән таныштык. Габдулла һәм Губәйдулла Буби Россиядә иң танылган һәм алдынгы мәдрәсә оештыру белән данлыклы. Аларның сеңлеләре Мөхлисә ханым икеләтә игътибарга лаек. Ул хатын-кызлар өчен беренче мәдрәсә оештыручы һәм хатын-кызлардан беренче казый булып тарихка кергән. Мөхлисә Бубый 1869 елда Ишбубый авылында туа. Башлангыч белемне әнисеннән ала, аннары Бертуганнарында укый. Кызны Уфа губернасында яшәүче өлкән яшьтәге муллага яшьлек кияүгә бирәләр. Тик никахлары озакка сузылмый һәм берничә елдан соң абыйлары Мөхлисәне кире туган йортына алып кайта. Мөхлисә Бубый белем алуын дәвам итә һәм хатын-кызлар өчен мәдрәсә булдыру идеясы белән яна башлый. 1901 елда 6 сыйныфлы татар хатын-кызлар мәктәбе ачыла һәм Мөхлисә ханым аның мөдире итеп билгеләнелә. Беренче инкыйлабтан соң хатын-кызлар училищесына ук әверелгән белем йорты ябыла. Мөхлисә Бубый Троицк шәһәренә күченеп китә һәм анда да хатын-кызлар мәктәбе ачып җибәрә. 1917 елда бөтен Россия мөселманнарының беренче корылтаенда Мөхлисә Бубыйны казый итеп сайлыйлар.
Хатын-кызлар арасында дөньяда беренче казый була ул. Һәм гомере буе ул татар кызларының белемле булуы өчен көрәшеп, янып яши. Тик Мөхлисәнең язмышы аянычлы тамамлана. Аны һәм тагы 6 мөселман зыялысын революцияга каршы милләтчел эшчәнлек алып баруда, чит ил разведкасы белән элемтә тотуда гаепләп, үлем җәзасына хөкем итәләр. Мөхлисә буе тормышының әлеге периодын Галәскәр Камал театрының Үлеп яратты спектаклендә дә карап була. Вакыт инде. Без дә торыйк. Ирек алдык дигән сүзләр 20нче гасыр башында бик күп хатын-кызларны, яшь кызларны белем алуга өндәгән. Ә аның авторы Махруй Музафария үзе дә тарихка кереп калган. Махруй Музафария 1873 елда Казан губернасы Тәтеш өязендә дөньяга килгән. Кыз әтисеннән яхшы тәрбия ала, төрки, гарәп һәм фарсы телләрен өйрәнә. 18 яше тулганда Гүзәл Махруй тормышында кискен үзгәрешләр була. Аны Казанның Печән базары мәчетенең 50 яшьлек мулласына икенче хатынлыкка кияүгә биргәннәр. Соңрак Махруй Музафария чын мәгърифәтче булып формалашкан. Татарда вакытлы матбугат барлыкка килгәч, ул Казан мөхбире, Бән-эл-Хак, Әл-Ислах һәм Сөембикә газета-журналларында әсәрләрен бастырып чыгара. Шигырь-хикәяләрендә ул хатын-кызларның иреген чикләүче гореф-гадәтләргә каршы чыга, яшь кыз һәм егетләрне белемгә омтылырга өндәй. Тик аның иң танылган иҗат җимеше дип мәшһүр хатыннар дигән шигырен атарга кирәк. Ә Махруй Музафария тарихка беренче татар хатын-кыз язучысы һәм шагыйрәсе булып кергән. Ә хәзер Касыйм шәһәренә юл тотыйк. Касыйм шәһәре булдыклы, тарихта беренчел булып кергән хатын-кызлар белән мактана ала. Әллә һавасы икенче, я сулары шифалы, анысын без әйтә алмыйбыз. Тик без бу яклардан чыккан бик күп хатын-кызларны, танылган хатын-кызларны санап китә алабыз. Татарның беренче хатын-кыз математигы дип Сара Шакулованы атарга була. Булачак галим математик Касыйм шәһәрендә 1887 елның дөньяга килә. 1909 елның сентябрендә Сара Парижга укырга керә. Чит илдә 22 яшьлек кызга бик авырдан туры килә. Чит илдә белем алу авыр була, туганнар да сагындыра. Тик Сара укуын дәвам итә һәм чит илдә бик күп казанышларга ия була. Тик Россия империясында укытыр өчен ул бу белемнәрен имтиханда дәлилләргә тиеш була. Тик бу аңа бернинди файда китерми. Ул Мәскәүдә эш таба алмый һәм кире Рязань шәһәренә, ә аннары инде Казан шәһәренә юл тота. Шуңа дуслар, истә тотыгыз. Сара Шакурова татар дөньясында гына түгел, Россиядә дә беренче хатын-кыз математигы булып тора. Россия империясында хатын-кыз медиклар белән бик авырдан туры килә. Чөнки хатын-кызга бу һөнәргә юл ачу бик авырдан туры килә. Мөселман җәмгыятендә бигрәк тә. Ләкин Разия Кутлыярова бу принципны юкка чыгара һәм Россия империясендә үк иң беренче хатын-кыз табибы була. Разия 1866 елда Касыйм өязендә туа. Кызлар гимназиясын тәмамлагач, Разия Кутлыярова Петербургка укырга китә. 1886 елдан башлап ул фельдшерлар курсында белем ала. Россия империясында мөселман хатын-кызының медицина курсларында укуы зур яңалык буларак кабул ителә. Шуңадыр да Разия турында алда ителгән Тәрҗемән газетасында бик күп материаллар барлыкка килә. Ул үзе дә ул газетага язгалый. Разия Кутлыярова императрица Мария Федоровнаның шәхси ярдәме белән хатын-кыз табиб хокукларын ала. Берникадәр вакыт ул Касыйм өязендә эшләп ала. Эш вакытында ул тимгелле тиф эпидемиясе һәм холера белән дә очраша. Үзе дә шулар белән авырып ала. Разия Кутлыярова беренче исеме белән тарихка гына кирип калмаган, ә үзенең мисалы белән яшь кызларны белем алуга рухландырган һәм хыялларның чынга ашуын исбатлаган. 20нче гасыр башын татар хатын-кызлары бәйсезлек өчен көрәшүнең төп башлангычы дип әйтә алабыз. Әлбәттә, аларны алда бик күп кыенлыклар көтеп торачак. Син өйдә утырырга, иреңә баш ияргә, балаларың өчен яшәргә һәм тыйнак булырга тиеш дигән сүзләр яшь кызларга кичкенәдән үк башларына сеңдерелеп барган. Булды, җитте. Узган гасыр хатын-кызлары ярдәмендә без моны рәхәтләнеп, кычкырып әйтә алабыз. Хатын-кызлар, сез иң беренче чиратта бәхетле булырга тиеш. Сез Шыңгыл проектын карадыгыз. Тарих темасын күтәргән татарча контентны алга тәрү кыен. Без моны бик яхшы аңлыйбыз. Һәм сез безгә ярдәм итә аласыз. Әлеге видео астында лайк куйгыз, комментарий языгыз һәм дустыгыз белән бүлешегез. Ә сезнең белән мин Айзилә Сабирова булдым. Очрашканнарга кадәр.